Кара әле, сиңа ничә яшь? Әле бөтен тормышың алда кебек. Мәсәлән, Тукай 27-гә кадәр яшәгән. Тукай гына түгел, Курт Кобейн, Джим Моррисон, Эми Уайнхаус. Алар барсы да 27 яшьтә вафат булган. Сәлам, мин Илгиз һәм бу Иделнең Кара әле проекты. Егерме җиде яшьне мистик уратып алган. Ә шул яшьтә җан куйган талантларны клуб 27 белән бәйлиләр. 27 яше тулыр-тулмас серле рәвештә вафат булган талантларны берләштергән клуб бу. Әлеге исемлектә дөнья буенча танылган 40-тан артык артист бар. Ә бит уйлап карасаң, анда татар мәдәниятенә бәйле кешеләрне дә кертеп булыр иде. Татарларда 27ләр клубына менә кемнәрне кертеп була. Исемлекне әлбәттә Тукай ача. Ансыз буламы инде? Беренчедән, Тукай 27 яше тулырга 11 көн кала вафат була. Безнең критерийларга идеаль туры килә. Икенчедән, Тукай яше дигән феномен да бар бит әле. Шагыйрьләр һәм язучылар бу яшькә җиткәндә үткән иҗат юлларына борылып карарга һәм ниндидер нәтиҗәләр ясарга омтыла. Янәсе, Тукай яшенә җитеп, Тукай кадәр үк хезмәт итә алдыммы, юкмы? Кичкенә генә спойлер, гадәттә бу сорауга беркем дә уңай җавап бирә алмый. Габдулла Тукай кичкенәдән авырый, ә соңгы елларында аны туберкулез җәфалый. Чахотка дип йөртелгән бу авыру 20нче гасыр башында гына дәвалана башлый. Хәзер без туберкулез сүзен сирәк ишетәбез. Аның профилактикасы өчен балаларга прививка, оларга флюорография ясыйлар. Әмма Тукай чорында булар берсе дә булмаган. Чахотка белән әдипләр дә, рабочийлар да, император гаиләсе дә авырган. Тукайга диагнозны 1912 елның язында Петербургта профессор Александр Поль куя. Ул шагыйрьгә 1 ай гомерен калган дип әйтә. Тик Тукай әле аннан соң да 1 ел яши. Авыруларны ул елларда көньякка, диңгез һавасын суларга яки кымызга җибәргәннәр. Тукай да Троицкий якларында кымыз эчеп дәваланып карый. Әмма сизелерлек файда булмый, чөнки бу вакытта Тукайның әллә бер як үпкәсе, әллә ансының да чиреге генә эшләгән. 1913 елның башында Габдулланың хәле начарая һәм ул Гирц Клячкин хастаханәсенә ята. Кызыклы факт: шәһәр кагыйдәләре буенча Клячкин хастаханәсендә йогышлы чирләре булган авырулар дәваланырга тиеш булмаган. Клячкин Тукай хакына кагыйдәләрне бузарга булган. Март ахырында Тукайның хәле тагын да начарая. Вакыт газетасы ул көннәрдә менә нәрсә дип язган. Габдулла әфәнденең ахыр көннәре, 2 көннәр бирле хәле авыр, бу көн бик көчләнеп кенә сөйләшә. Дуслары яныннан аерылмыйлар, 24 сәгать эчендә алмашынып больницада нәүбәт саклыйлар. Докторның әйтүенчә, 3-4 көннән калуы бәгыйддер. Бу мәктүп барып җиткәндә, ихтимал ки, сөекле шагыйрimiz дөньяда булмас. 15 апрель кичендә Тукай вафат була. Казандагы Ямашев урамын барыгыз да беләдер. Хөсәен Ямашев безнең исемлектәге икенче кеше. Татар большевикларының берсе шулай ук 30 яшендә кинәт кенә вафат булган. Ул Казандагы татар эшчеләренең митингларын оештырган, листовкалар бастырган, Оренбургта Урал газетасын чыгарган шәхес. Хөсәен Ямашев шулай ук туберкулез корбаны. Ул авырый башлый, Абхазиядәге Сухуми якларына барып дәваланып кайта. Әмма бу булышмый күрәсең. Ул кинәт кенә вафат була. 1912 елның 13 март иртәсендә Хөсәен Ямашев Гасыр нәшриятының китап кибетенә килә. Һәм шунда аның кинәт кенә башына кан сава. 30 яшьлек егетне коткара алмыйлар. Ул шунда кибет эчендә үк җан бирә. Ямашевны җирләү демократия идеяләре белән мавыккан алдынгы яшьләрне берләштерә. Алиаскар Камал бу көнне тарихта теркәп калдырган. Аның өстенә үзенең иптәшләре һәм дуслары тарафыннан тәкъдим ителгән чын чәчкәләр вә гөлләрне тезделәр. Җиназаны күтәреп чыктылар. Университет ишек алдында халык дәрьясы хәрәкәткә килде. Дарелфөнүннең киң капкаларына халык сыймый, бер-берсен тыгызлап чыгалар иде. Мәйданга барып җиткәнче озатучылар дәхидә артты. Мәйданда һичшиксез 2000 кадәр кеше бар иде.
1926 елда татар әдәбияты ике шәхесен югалта. Ел башында Тукайның дусты Фатих Әмирхан 40 яшендә үлеп китә. Әмирхан белән бергә шушы елларда татар яшьләре оештырган очрашуларда Фәхри Әсгать псевдонимы белән язучы егет тә катнашкан була. Шушы 1926 елның көзендә ул да вафат була. Фәхри Әсгать 25 ел гына яшәгән. Аның 20-гә якын басылган хикәясе һәм нәсере бар. Башкалар кебек үк Фәхри Әсгать тә туберкулез белән авырган. Ул 22 яшендә авырый башлый. Авыруы аркасында институтны ташларга туры килә һәм ул калган гомерен иҗатка багышлый. Фәхри Әсгать үзенең яшьли үләчәген белеп торган диярсең. Вафатына 2 ел калганда ул үлем исереклегендә дигән хикәя яза. Анда ул бер яшь егетнең университет клиникасында чахоткадан үлем көтеп ятуын тасвирлый. Бу персонаж ул үзе әлбәттә. Аның сүзләре белән Фәхринең үз уйларын белә алабыз төсле. Иптәшләр, туганнар, бөтен дөнья халкы, минем сезгә бер генә сорау бирәсем килә. Әйтегезче зинһар, минем дөньяда торырга хакым юкмыни? Миңа бит әле бары тик 25 яшь кенә тулды. Фәхри Әсгать 1926 елның 25 сентябрендә вафат була. Ул хәзерге Горький паркының мемориаль зиратында күмелгән. Шушындый мәртәбәле урында җирләнүе аның ул еллардагы авторитеты турында сөйли. Беренче татар балетына музыка язган композитор Фәрит Яруллин 29 яшендә Бөек Ватан сугышында вафат була. Әйе, сугышта гомерләре өзелгән иҗат әһелләре күп. Яруллин шундыйларның берсе, әмма ниндие? 25 яшендә ул Шүрәле поэмасын көйгә сала башлый. 1941 елның җәендә сугыш башланыр алдыннан әкият нигезендә туган балетның караламасын балетмейстер Леонид Якобсонга тапшыра. Татар опера театры беренче тапкыр милли балетны сәхнәләштерүгә керешә. Ләкин Яруллинны сугышка алалар, бу хәл күпләрне шаккаттыра. Чөнки аның дәрәҗәсендәге музыкантларның күбесе бронь алып, ватанга хезмәтне тылда башкаралар. 1942 елда ул чак кына кайтмый кала. Остазы Генрих Литинский белән очраклы гына очрашканнан соң, укытучысы аны Мәскәү консерваториясенең хәрби дирижерлык факультетына күчерүне сорап, хәрби җитәкчелеккә хат яза. Өстәгеләр рөхсәт бирәләр, әмма җавап хаты килеп җиткәндә Яруллин тагын фронтта була. 1943 елның 17 октябрендә Белоруссиянең Дубровино районы янында барган бәрелешләрдә Яруллин һәлак була. Әмма озак еллар аны хәбәрсез югалган дип исәплиләр, соңыннан гына кабере табыла. 29 яшендә һәлак булмаса, Фәрит Яруллин татар музыкасына нинди өлеш керткән булыр иде икән. Кыска гына иҗаты белән дә ул үзенә мәңгелек һәйкәл куйган. Шүрәле балеты һәркемгә билгеле. Ә ул үзе иң беренче Тукай премиясе лауреаты да әле. Шунса янычлы, композитор үзе иҗат иткән көйгә куелган балетны күрми кала. Токташ, мәңге яшь шагыйрь. Ул 30 яшендә авырып вафат була. Үлеменең кинәт булуы сәбәпле бу хакта төрле имеш-мимешләр дә тиз тарала. Бер версия буенча Токташны имеш атып үтергәннәр икән. Кемдер аны агуланган, ә икенчеләр үз-үзенә кул салган дип әйтә. Шулай да Токташка нәрсә булган соң? 1931 елның көзендә соңгы елларда шактый йончыган шагыйрь каты авырып китә. Өстәвенә ул тифта юктыра һәм хәлләр тагын да начарая. Хәзерге медицина булса, аны бик тиз аякка бастырырлар иде бәлки. Әмма 21 ноябрьдә ул тимгелле тиф белән авырый башлый. Авыруның үзәге ми шешүгә әйләнә. 8 декабрь көнне иртәнге 6 сәгать 30 минутта Токташ үлеп тә китә. Токташны озату зур вакыйгага әверелә. Аның гәүдәсен хәзерге Казан ТЮЗы бинасында ул вакытта татар мәдәнияте йортында урнаштыралар. Халык 2 көн дәвамында төнге 12-гә кадәр бер үзлексез шушы урынга йөри. Озатырга килүчеләр саны 10 меңнән арта. Соңгы саубуллашу чарасы Ирек мәйданында оештырыла.
Тоқташны онда кадәр алып бару котлаулы миссиягә әверелә. Островский урамын халык басып ала, кешеләр кысылыша, ишекләрне ачып булмый. Атлы милиция чакыртып, халыкны тынычландыра торгач кына, табутны алып чыгарлык урын барлыкка килә. Токташ татар зиратында күмелми. Аны шәһәрнең иң күренекле урыннарының берсе Горький паркы эчендә урнашкан туганнар каберлегендә җирлиләр. Хәзер ул урын мемориаль зират дип атала. Анда әле бүген без сезне таныштырган Фәхри Әсгать һәм шулай ук танылган шәхесләрдән Галиәскәр Камал да җирләнгән. Бу видеода без сезне яшьли вафат булган татар иҗатчылары белән таныштырдык. Әмма син куркып калма, яме? Бер җырчы әйтмешли, синең әле тулы гомер яшисең. Әлбәттә, бу видеога лайк куярга һәм безгә язылырга онытма. Күрешербез. Нормально барамсың? Ничексең болай вообще? Ну, үлде еще ул. Бабах. Сөндереп тор. Бер каяда түгел бу ведущий деген. Мөшкеләя хәлләр. Это же кринж. Соңгы тапкыр булмады бу дусларым. Аэропорт. Юллары көтә. Типа рәттән. Спасибо.